Күргәзмәсенә багышланган матбугат конференциясын уздырабыз. Безнең спикерлар белән сезне таныштырыйм. Фәрит Рәшит улы Вәлиуллин, Татарстан һәм Россия рәссамнар берлеге әгъзасы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Рөстәм Хуҗин, әлеге күргәзмәнең идея авторы, Россия рәссамнар берлеге әгъзасы. Илнур Мидхәт улы Миргалиев, тарих фәннәре кандидаты, Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге тарих институтының Алтын Урда һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе, һәм Рифкат Вахитов, Татарстан Республикасының халык рәссамы. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау, Рөстәм әфәнде, сезгә булыр, сез идея авторы буларак, менә шушы күргәзмәнең төп идеясы, төп юнәлеше турында сөйләсәгез иде, рәхим итегез. Кнопкага басыгыз, ярыймы? Монда. Добрый день. Сама идея выставки «На пути к бесконечности» у нас возникла и вынашивалась уже давно. То есть это не первая выставка такого рода. До этого этой выставке предшествовало несколько совместных выставок. Но основная идея, конечно же, показать, поднимая пластами различные периоды нашей национальной истории, начиная с ранней истории булгар, период Золотой Орды, период Казанского ханства, рассказать о роли татарского народа в более поздние времена, уже в составе российского государства. Понятно, что каждый художник работает месяцами, годами один в мастерской, находясь в одиночестве. Ему часто очень приходится делать персональные выставки, но совершенно по-другому он смотрится, когда он выставляется в коллективе. Потому что здесь получается, что в геометрической прогрессии возрастает эффект, потому что вот нас выставилось 6 человек, 6 авторов, совершенно разных, разного возраста, разной манеры, стиля. И выставка получилась очень насыщенной, очень богатой. Вот. Я, например, самый молодой участник, наш аксакал Рифкат Абый Вахитов, ему 80 лет уже. Поэтому зритель приходит и окунается в атмосферу национальной истории, которая создана глазами, сердцами совершенно разных по возрасту и стилистике художниками. Поэтому основная задача этой выставки – это, конечно же, возвратить, то есть приоткрыть дверь в прошлое. А как комплектовалась эта выставка? По хронологии, по темам? Что мы можем увидеть, если мы придем на эту выставку? Ну, знаете, вот, конечно, это пробные шаги наши. Пробные шаги была идея создания исторической мастерской исторической живописи. У татарского народа не было по объективным и субъективным причинам возможности рассказывать о своей культуре, о своей истории через краски, путем цвета, то есть посредством цвета и формы. Это понятно. И мне кажется, сейчас в такое время, когда надо наверстывать упущенное. И поэтому, может быть, это по отдельности, у каждого из нас уже эта идея вынашивалась, пришло время, мы объединились. Вот, и я думаю, что у этого начинания будет большое будущее. Рахмет. Илнур әфәнде, менә сорау сезгә, сез бу матбугат конференциясына эксперт буларак чакырылган. Бу күргәзмәгә килүчеләр үзләре өчен нинди мәгълүмат алып китә алар тарих буенча? Беренчедән мин татарча сөйләргә. Беренчедән әйтәсем килә, менә визуализация дибез инде халыкка җиткерү. Күбрәк сөйләшелә иде менә популяр китапларның җитмәвенә проблемасы. Чөнки фән кешеләре аның үз теле бар, ул тирән казынган кешеләр күп була алмый, аны аңлаган кешеләр күп була алмый. Шуңа күрә академик басмалар алар киң катламга барып җитә алмый, аны киң катлам укый да алмый. Күләме буенча да, мәгънәсе буенча да. Һәм менә безнең тарихчылар алдында һәрвакыт шундый бер яктан проблема да тора.
халыкка җиткерү бу мәсьәләне. Бүгенге көндә төрле технологиялар бар, төрле, мәсәлән, шул ук социаль челтәрләргә документаль, мультфильм рәвешендә төзеп, шундый кызыклы, зур булмаган роликлар куярга мөмкин безнең тарих институтының белән шөгыльләнә дә. Һәм менә әгәр дә күрсәк, без BBC каналларында, башка җирдә бик кызык иттереп аңлатып, һәм экспертлар, һәм анда киноны төшерүче, һәм төрле менә яклап аңлата ала торган, тарихны күрсәтә ала торган, гади сорауларга җавап бирә ала торган менә шундый тапшырулар ясыйлар. Шуңа күрә без моны күптән төшенә идек. Менә бу ел безнең рәссамчылар белән безнең шундый бергә эшләр башланып китте. Менә киләчәктә дә безнең берничә алда бирсә проектлар да тора. Без бит ул халыкка җиткерү эше безне борчыса да без аны эшли алмыйбыз, чөнки безнең үзебезнең эшебез, әйбит. Менә рәссамчылар бу мәсьәләдә килгәч, һәм алар да бездән нинди консультация шикеллендә киңәшләшеп дөрес бирергә, киемнән, коралдан, менә кешенең йөзенә кадәрле, психологиясына кадәрле аны күрсәтә белү кирәк бит. Һәм менә без рәссамчылар белән утырып киңәшләшеп, һәм аны менә бу бергә эшләүне бер форматта таптык. Шуңа күрә менә Алтын Урданың юбилее, Татарстанның 100 еллыгы, менә бу ел Болгар җыенында Алла бирсә Махмуд әл-Булгариның бәлки музей шикелле портреты, аның китаплары буенча бергә эшләребез бар. Менә бик яхшы башлангыч китте, һәм аларга без мәсәлән бирдек кораллар, нинди ул вакытта татар кораллары булган, киемнәр буенча, архитектура ниндидән сакланып калган. Һәм әлбәттә бу менә рәссамчыларның да бу теләге, аны профессиональ рәвешкә китерү, һәм менә мәсьәләне белгән тарихчылар алар карап, әйе, чынлап та бу дөрес бирелгән дип әйтә алачакбыз Алла бирсә. Бу шикелдә әгәр дә китсә, беренчедән без тарихчылар буларак монарга шат булыр идек. Икенчедән инде әлбәттә безнең ул язган күләмле эшләребез, алар да менә халыкка бу рәвешле барып җитүе безнең өчен әлбәттә шатландыргыч бер мәсьәлә. Мин безне онлайннан караучы коллегаларга исәренә төшерим. Безнегә әгәр дә сорауларыгыз булса, WhatsApp аша юллый аласыз. Номер 8-927-037-91-10. 8-927-037-91-10. Һәм инде хөрмәтле рәссамнарыбызның әлеге күргәзмәдә куелган әсәрләре турында да сөйләшәсе килә. Фәрит әфәнде, сорау сезгә, менә сезнең нинди әсәрләрегез әлеге күргәзмәдә куелган һәм ни өчен сез нәкъ менә шушы әсәрләрне тәкъдим итәргә булдыгыз? Рахмет. Мин дә урыш әйтәм инде монда. Дөрес аңлашылырга кирәк. Безнең вот этот проект, о котором говорил Рустем Хузин, действительно, и Илнур Мидхатович, удивительный то, что сейчас вот этот симбиоз и вот такая синергия двух начал этой истории, это ученые и это художники. Это очень важный компонент, и меня это очень радует. Почему? Потому что буквально мы недавно закончили музей булгарской цивилизации, где мы прекрасно поняли о том, что действительно наши легенды, наши представления об истории, они мало что значат. Из-за этого мы должны опираться на науку, а как не историки, которые нам должны помогать. И здесь я считаю, что очень большой скачок в том, что сейчас нам действительно будут помогать уже ученые. Потому что сейчас очень много уже материалов накоплено за этот период. Илнур Мидхатович сам проводит конференции международного уровня. На следующий год у нас намечается 750-летие Золотой Орды. И мы также пытаемся и будем делать выставку. Я думаю, что на международном уровне уже сейчас очень много желающих принимать участие. И мы должны говорить правду об этой истории. Вот наша задача художников на визуальном уровне показать нашу историю. Спасибо. Шул ук сорау Рифкат әфәнде сезгә, сезнең нинди әсәрләрегез куелган бу күргәзмәдә? Мин бу күргәзмәгә куйдым тип ижадымда тип эшләнгән рәсемнең аудиенция дип әйтелә.
триптих эшелиштен тора тұрған. Анда көрсетілген сюжет Москва делегациясы келген Қазанға өзінің әсерге іліккен Василий Темный князәрін құтқарыға зор бүләклер білән ортадағы ілішінде су яқтағы көрсетілген атлы хайкәлі портреті Ұлы Мұхаммеднің Қазан ханлығының негізіне салушы һәм Қазан ханлығына түгел, ол Қасим ханлығына, Қырым ханлығына негіз салынған ұлық шахысы біз. Триптихның оң жағында көрсетілген біздің Сүйінбике біз. Енді тізінде Утеміш хан білән сол Қазан ханның тарихын тамамлаушы көбігінде. И арасы Ұлы Мұхаммед саналайында тарихы бойынша 1438 ел, и Сүйінбике алып кеткенде енді ол 1551-2 еллар Қазан ханлығының тамамлануы. Арасында 13 ел. Мен аны мүмкін қадар көрге сәтірге тырыштым. Нешек мен аңлайым, нешек білем. Өзімнің мақсатымы шунда енді. Бітен ерде Биграк Россия матбуғатында мына сыңғы вақытта көрсеткенларда, фильмларда, башқа ерде біздің тарихны, шын барлықны көбірек мифологический өзәрі оңай яқтан көрсеткен. Хатта аның турында интенденциозы көрсетті деген Шпулер көрсеткен тарихшы неміс тарихшысы Россияда ол тенденциозны көрсеттілі тарихтан. Шының үшін менде көрсетмәкшейм өзімнің әсерлерді нендей біздің биік зор тарихыбыз, нендей шахыстарымыз болған, нендей биік цивилизация, культура, мына өзімнің айырым сюжетлерді мына Бұлғар тарихына бағышлаған Шүлмәкші, анда китап деген башқа ішілерді көрсетілген ненде біздің архитектурабыз болған, ненде сәнғатыбыз. Мұна мүмкіні қадар нешектер жеткіріге ішін кей ол мұнда алдан айтылғанша визуализация жетмей, халық көз алдына кетіре алмай, көре мұна Россия көлемінде көрсеткілген информация арқылығына көзаллай. Әмея көрсетәсі келді, нешек болған ол. Именаларны ясадырынды раз бізде сақланмаған по аналогии, нешек Түркияда сақланған, Азербайжанда сақланған, мұна соларға тоянып көрсетім, мен ойлайым кішілерінің фикіріне, отзывына қарата мүмкіні қадар жақынайтым шекілді. Бигракта мен ойлаймын қазіргі заманда яшілер үшін олар бетінде гаджеттен башын көтерелмейлер, китап әлән оқымайлар, музейларға әләр немейлер, мұна шул көргезмелерге көріп, келіп, илхамланысындар, ғырурлық көңілеріне кірсен, ненде біз милләт екен, нешек ішін. Шының үшін мұна қатта анда көргезмеде қойдың атлы хайкали Ұлы Мұхаммеднің аны белгілеп 1000 жылдық майданына қоярға дейіп ниетленіп шетке ойлайым біздің Қазанымызға милли рух, милли түсмәр жетмей. Мына бұл атлы хайкал қою Қазанымызға Кремль қашында қою символы болыр, что біздің аның Кремльдің хужасы, яқлаушысы келіп орнашты дейіп. Нендейдер мүмкіндік болса, қадіргі заманда тілді басым барғанда ғылман татар Россияға милләдерге басым барғанда нендейдер рухи әтәлер бет таяну нұқтасы деген передача барғанда нендейдер көңілін көтәрттіру, рухны өстіру, нешекті татарлығын ғырурларының хисәрін ұятыр еші дейді мұна ярдан болыр мұна шылай. Рахмет, Рифқат абый, һәм біздің журналистіміздің де сұрауы бар, рахим етегіз. Сұрау Илнұр Менғалиевқа, бірінші сұрау. Илнұр, міне біздің рәссамларының оның тіл білен проблема енді, татар тілін алар
Bütünüsü bilmey, bik naşar bileler. Emin aların tarih bilen problemi var mı? Onlarını üretesi, onlarını konsultasiya biresi, uzak proses melli, onları ucu ezir mi? Onlarını tarihi eserler yazırga ezirlev nişi gerek ol? Yok, birinciden tilek var. Şuna göre tilek bulganda bulayın da ol. Mine biz köpten tugul bir tugarak üstel ötkergenik bizim Tarih Institutundan da Воронеж'dan kelgen bir galim bilen ol mine Altın Urda nişik kabul etile Rossiyada ikenin көрсеткен еді, һәм ул дәреслекләрне тикшергән. 30 ел буе дәреслекләрдә бер нәрсә үзгәрмәгән. 30 ел буе тарих ничек алга киткән, нинди ниләр әле 30 ел буе Алтын Урданың да жүннә бирәнергә ярамаган. Һаман шул дәреслек белән өйрәтелә. Телевидениеда сезнең коллегаларның эшләгән бөтен ниләрне карасак, анда менә шул сериал ясаганда да без мотив буенча гына диләр. Бит я начар күрсәтү, я дөрес күрсәтмәү бара. Тарихчылар инде күпме дәшсә дә, ул бит тарихчылар бер кеше бит инде, ул нәрсә генә эшли алсын. Җитмәсә безнең үз дәрәҗәбез ул академик эш, анда безнең проблемалар юк шул Мәскәү тарихчылар белән. Бөтенесе алар аңлыйлар мәсьәләне. Менә мондый күрсәтү нигендә без әйтик, менә без Фәрит әфәнде дә әйтеп китте. Менә Болгар безнең Татарстан территориясында Алтын Урданың беренче башкаласы дибез, әйме, кызганычка каршы анда биналар җүнләп сакланмаган, тик анда яшәгән урысларга кирәккән биналарны гына калдырганнар. Ширкәү итеп, анда амбар итеп. Менә әмма ул зур шәһәр булган. Татарстан территориясын, Татарстанны менә киң катламга, дөньяга таныта ала торган бер мөмкинлек бар. Әмма аның теге наполнениесе дибез инде эшен күрсәтү, эштәлек күрсәтү әзрәк проблемалырак. Шулай бит, музейга да җитми, башка нәрсәсе дә әле эшлисе. Менә анда Болгарда яшәп Махмуд аль-Булгари дигән кеше булган. Аннан алда без үткән елны бастырган идек. Монда да без сөйләгән идек. Хәтерләнәм кадәр календарнамә Алтын Урданың чәчәк аткан вакытында зур шундый әсәр, дини әсәр. Менә анда рахат вакытта язылган әйбер. Менә Махмуд аль-Булгари язган шума, кара үләт шире киткән, сияси бозгынлыклар булган. Менә ул вакытта ул караганда нәрсә буласың безнең ил белән. Һәм ул тотканда бер китап язган. 444 бит эчендә аңлаткан нәрсә була. Әгәр инде кызыксынсагыз, теге барган фикерен әйтә алам. Начар мөселманнар, без начар кешеләр, без шуңа күрә Аллаһ безгә шундый ни бирде дип әйтәсе килә инде. Менә ул китапны без тәрҗемә итеп битердек, хәзер басарга әзерләнелә. Һәм менә беренче безнең тарих рәссамчылар белән анда ничек эшләдек. Аның портреты ясалды, Махмуд аль-Булгариның. Менә әгәр дә карасагыз, әле кадәрле портретларда карасак, Урта гасыр Алтын Урда, Казан ханлыгыныкыларны ничек ясыйлар? Монгол битле, үзбәк киемле, үзбәк түбәтәйле, әйме, Болгарны ясаганда Бухара формасында ясыйлар. Аналогия, әмма ул дөрес аналогия түгел кызганычка каршы. Менә Махмуд аль-Булгарины без ясаганда Фәрит әфәнде белән без бик күп күрешеп, сөйләшеп, аның нинди булырга тиеш, ул суфи булган, йөзе ничек булырга, ниләре, менә моны уйлый, уртача бер шундый матур бер портрет килеп чыкты, киемне тутыра китерә, әйме. Аннан соң менә 750 еллыкка тарихчылар, алар күргәзмә ясаячаклар бу елда һәм киләсе ел. Без аларга бирдек, мәсәлән, татар кылычлары, татар пычаклары, татар сугыш кораллары, татар киемнәре һәм архитектура нинди булган. Бөтенесе Бухара булмыйча формада булырга тиеш дип. Шунда әйтәсем килә, Алтын Урда һәм Татарстан территориясында булган биналар, алар күбрәк Анатолиягә якынрак. Бухарага түгел, Хорезмнан да әзрәк өлеш бар, да күбрәк Анатолиягә якынрак. Аннан соң менә безнең бер фикер бар, Фишман белән, Наталья Фишман белән дә күрешелде. Казанда, бигрәк тә бәлки Болгарда да Алтын Урдага багышланган парк ясарга дигән теләк. Ул аны бик җылы кабул итте. Беренчедән безнең инде әйткәнебез Казанда татар йөзе эс, аны күрсәтеп булмый. Икенчедән тематик, менә тарихыбызда шул һәйкәлләр булмавы. Менә 700 еллыгын үткәрәбез, бер паркда юк. Теләсән инде Казанга катнашып булмаган фестиваль ниләр дә үткәрелә, проблема түгел. Татар йөзен саклау. Менә анда без ничек сөйләштек, Фәрит әфәнделәр дә үзләренең төркемен җыйдылар һәм Наталья Фишман да шулай теләде. Анда без аларга лекция укып, бөтеннесен буларны күрсәтәчәкбез, аңлатачакбыз.
Әлбәттә, тарих субъектив күбәйбер, чөнки күбәйберне күз аллап кына язып була. Шуңа күрә инде монда тарихчылар үз фантазияларын, үз күз аулауларын кулланып, бәлки эшләгәндә бездән дә фикер сорарлар. Без һәрвакыт әзербез. Нинди генә тема буенча булмасын, алар инде безнең тарих институтында һәм безнең директор Хакимов Рафаэль Сибгатович белән дә күрешелде. Безнең институтта ничә җыелыш үткән дә, мен хәзер хәтерләмим, дә күрешелә, сөйләшелә. Китаплар без менә әйтелде, Шпулер китабы, алар без биргән китаплар менә. Без кулдан килгәнчә бу эштә әлбәттә ярдәм итәргә әзербез. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Хөрмәтле коллегалар. Әйе, Рузилә. Менә күргәзмә дибезендә, менә бу күргәзмәгә халыкны китерү өчен нәрсәләр эшләргә мөмкин, ничек киңрәк таратырга, тагын нинди юллар кулланырга мөмкин? Менә матбугат конференциясына да аз киләләр, әйтик, журналистлар. Ничегрәк менә шушы күргәзмәләргә халыкны китерергә һәм ничек популярлаштырырга рәсем сәнгатен безнең Татарстанда нинди уйларыгыз бар бу темага? Сорау барыгызга да. Бар. Рөстәм әфәнде, башлыйсызмы? Ну, наверное, просто приглашать, первое, приглашать, привозить. Я вот, допустим, до этого времени у меня мастерская была в Татарской гимназии номер 2. Там директор Камиразина Хамидуллина. И каждый раз, когда была выставка с 1 по 10 класс, мы в обязательном порядке проводили экскурсии. И так вот где-то в течение 7 лет. Конечно, то есть ребенок, который увидит хотя бы один раз в год выставку реалистической живописи, вот, а тем более здесь на тему национальной истории, то я думаю, что отношение к своей истории будет совсем другим, когда человек выходит уже из школы. Вот. Мне кажется, что здесь обязательно нужно содействие и Министерства культуры, и Министерства образования республики. Республика должна подключиться. Потому что такого рода выставки – это всего лишь одна из мер, да, вот, которые необходимо в комплексе сейчас проводить, потому что живопись как таковая, она все-таки, говорят, вот, кого не спрашиваешь, и традиционно такое мнение сложилось, что живопись – это не то, чем татарский народ как бы традиционно занимался. Да? Очень много представлений о том, что вообще это запрещено, религиозных запретов очень много, и по мере того, как вот мы сами проходили обучение, мы сталкивались с этими проблемами, потом отвечали на эти вопросы и дальше шли. Книг по искусству на татарском языке очень немного, потому что это такая специальная тема, специальное направление. У меня был ученик, я 5 лет преподавал в художественном училище имени Фешина. Он хорошо говорил, парень выходец из деревни, хорошо говорил по-татарски, но плохо знал русский язык. Он не смог дальше учиться в институте. То есть языковая проблема для татар, может быть, нам здесь нужно, во-первых, создавать, вот у нас сейчас закрыли институт, да, но нам надо создавать образовательные заведения высшего порядка, может быть, вот это, чтобы татароязычная среда была, да, то есть чтобы люди, которые знают татарский язык, вот для нас, почему, например, историческая живопись, да, и мы делаем ставку на историческую живопись. Во-первых, потому что исторический жанр считается самым сложным. И он автоматически подтягивает весь профессиональный уровень всего Татарстана. Почему? Потому что надо уметь, исторический живописец должен уметь писать натюрморт, должен владеть портретом, должен знать анималистику, то есть уметь писать животных, лошадей и так далее. Вот. Он должен быть композитором, да? Он должен читать, иметь широкий кругозор. И поэтому всегда, когда художник берется за историческую тему, да, во-первых, он берется для того, чтобы самому себе повысить профессиональный уровень. Но когда художники объединяются, создается некая творческая лаборатория, где мы друг у друга учимся. И большая надежда, что именно если будет поддержка со стороны республики, у нас есть планы и мечты создать, вот, как я говорил, мастерскую исторической живописи при Институте истории имени Марджани, с их поддержкой, с их помощью, да, консультациями. Поэтому и вообще живопись, она должна встать на службу татарскому народу. Потому что то, что будет написано красками и изображено
путем визуализации, да, оно останется в сердцах наших детей, да, то есть оно запоминается, понимаете. Потом живопись, она стоит в отдельном ряду в сравнении с кинематографом, с другими видами искусств, там, театральным искусством и так далее. Поэтому в свое время академик живописи, первый академик живописи, татарский академик Харис Абдурахманович Якупов, он, с сожалением, когда я вот стажировался у него, он говорил, что нам нельзя было писать на исторические темы. Был негласный запрет на то, чтобы погружаться в дальнюю историю. Ближнюю историю не освещали. Вот. И поэтому сейчас этих запретов нет, но есть искажение нашей истории. Поэтому на самом деле обращение к истории, так случилось, что я, например, формировался за пределами Татарстана. Поэтому я, например, не знаю татарский язык. Я учился и заканчивал русскую школу. Но желание узнать свои традиции через искусство, как нам говорили русские преподаватели, они говорили, что настоящее искусство, оно глубоко национально. И поэтому это заставило меня идти к собственным корням. И, иншаллах, и язык мы освоим, да, но вот необходимо, чтобы была та среда, которая бы на самом деле помогла во всех отношениях встать нам на ноги. Вот. Ну и, конечно же, для нас открыло бы, то есть обращение к историческому жанру помогает нам самим узнавать свою историю, да, и открывать ее, как говорится, нашим, другим людям. Шушу сұрауға атауын кімнің фикірі бар? Рахим етіңіз. Мен айтайын, мұнда Рустем башланды, мен бір сұрау нешекінде звучит вопрос, каким образом привлечь зрителя. Это очень серьезный вопрос. Действительно, мы сейчас в этих позициях отстаем, потому что музыкальная среда, скажем, союз композиторов в этом отношении, союз театральных деятельных, у них есть инструмент, да, это привлечение через театр, через какие-то перформансы, через очень серьезные международные проекты, которые они привлекают. К сожалению, мы в этом отношении, да, действительно отстаем. Но не наша вина то, что, к сожалению, у нас пока еще нет хорошего зрительного зала. И, наверное, этот вопрос очень серьезный, да, действительно требует таких размышлений, очень вы в точку попали, потому что действительно ведь просто прийти зрителю, даже хороший, умный искусствовед, если он пройдет, вот я разговариваю недавно с галерейщиком очень серьезным. Она говорит, знаете, что вот я привлекаю в Зеленодольскую художественную галерею детей. Очень большой поток, действительно, детей, школьников. Но очень важно создать вот ту атмосферу, чтобы зритель, а тем более ребенок, он может сосредоточиться 5, максимум 10 минут. Потом он теряет к вам интерес. Даже если очень интересная у вас будет лекция. Значит, нужно вовлекать зрителя так, чтобы он соучаствовал. А каким образом? Какие-то квесты. Сейчас очень много современных каких-то уже инструментариев, чтобы вовлекать зрителя. Об этом надо думать. Я думаю, что и с Институтом истории, даже с Министерством образования мы тоже должны думать над этой проблематикой, потому что действительно зритель, тем более юный зритель, наш казанский, татарстанский зритель, он должен ходить, он должен понимать. И действительно через зону парка, положим, да, не парка развлечений, а парка истории, парка размышления о нашей истории. Это не должно быть каким-то таким просто человек пришел, да, он должен войти в эту атмосферу нашей истории. Это действительно очень интересно. И я думаю, что если это получится, это вообще будет здорово. Так что очень хороший вопрос. Спасибо. Күргәзмәләр өчен площадкалар җитәме ул безнең Казанда? Юк, җитми. Бу Иза музей составындагы хәзинәләр ул сезгә җитмәйме? Иза музей безгә бик булыша инде. Ул Алла бирсә теге елга җыештыра, бу күргәзмәне 700 ел. Но мин әйтәм, бик күп кешеләр хәзер, бик күп рәссамнар чит илдә безгә килергә телиләр. Нияте бар, шундый зур күргәзмә ясарга. Безгә әйтәләр, менә хәзер беләсез бит, безнең иске бина хәзер ул ябылды ремонтка. Хәзер безнең хәзинә калды. Бер хәзинә ул бик әз. Даже бер этаж бирсәләр, ул безгә җитми ул. Бик зур күргәзмә булырга тиеш. Мин уйлыйм, даже менә урамга чыгарга кирәк. Шундый перформанс белән, шундый спектакль белән, концертлар белән, шундый язучылар белән, шундый зор ясарга кирәк аның. Бу бит
7 ел ул бик зор событие безгә. Кем ясарга тиеш аны? Дәүләт? Дәүләт, Министерство культуры, безнең сәнгать культурасы, без Союз художников и наверное, без государственной помощи не обойтись. Здесь серьезная очень поддержка должна быть. Потому что Казахстан тоже будет делать 750-летие. Они говорят о том, что они являются преемниками Золотой Орды. Это уж историки пускай решают. Но мы, как художники, должны просто участвовать. Шулай да сезнең менә бергә җыелышып ниндидер идея тәкъдим иткәнегез бармы менә мәдәният министрлыгына мәсәлән? Пожалуйста. Ну вот на самом деле и много было походов к министру. Вот сейчас, Надежда, мы связываем с приходом нового министра. Вот, получилось так, что произошел некий провал вообще во внимании в отношении художников. Но сравните, вот, допустим, Союза композиторов несколько миллионов рублей только дотация идет, да, то есть помощь, ну, финансирование через Министерство культуры. Союза художников 360 с чем-то тысяч в год, 180 членов. Кайсы союзга? Вот основному Российскому Союзу. А причем сейчас еще разделились, появилось несколько союзов, да? И появился Татарстанский союз, который, ему-то всего где-то, может быть, ну, 30 или 25 лет, всего лишь, да? Основному союзу 80 лет. Даже на юбилей должны были подарить машину, которую просил основной союз, чтобы сделать выставки, да? И то ключи передали этому маленькому союзу. Вот. И всячески тормозят с субсидированием и так далее, но самое-то важно, чтобы внимание появилось, понимаете? И огромное количество выставок, которые художники проводят, нужны деньги, нужна поддержка республики. Вот. И поэтому, если этого не будет, это будет очень сложно. У татар и так не было. Вот первое станковое произведение в истории татарского искусства, станкового, да, реалистического, появилось в 1968 году. Это, значит, если я не ошибаюсь, Харис Абдурахманович Якупов и Лутфулла Фатахов написали первую свою картину, за которую, кстати, получили премию. Это, значит, подписание декрета о создании Татарской ССР. Вот. И получается, что у русского народа там несколько столетий уже существует изобразительное искусство, и посчитайте сами, во всех столицах есть академии, которые обучают огромное количество художников, которые визуализируют историю, русскую историю, да, а тем более, нашу историю кто будет изображать, если у нас нет учебных заведений, да, если уже отучившиеся в столицах художники, ну, допустим, очень сложно вернуть с большого специалиста, привезти сюда, в Татарстан, а уже тех, кто вернулся, кто будет поддерживать? Ведь для того, чтобы написать историческую картину, ее надо кормить, ее надо, вот, допустим, 3 на 4 метра, работа большая, битва Булгар с монголами в 1223 году, и мало кто об этом знает. После битвы на Калке монголы потерпели поражение от наших предков, булгар. И никто об этом не знает. Ибн Аль-Асир пишет об этом. Но как об этом рассказать? Да? Вот 2 года пишешь картину. А эти 2 года ты где должен? Ты же должен параллельно еще где-то зарабатывать, кормить семью. Да? Поэтому каждый из художников, который любит историю, занимается этим, ну, по-своему, мы все этим занимаемся. Мы так и сказали, если вы нас не будете поддерживать, мы все равно будем писать. Потому что мы без этого не можем. Но это ведь задача и республиканского масштаба. Если республика поддержит, вы представьте, да, вот за 10 лет можно создать костную систему адекватного восприятия нашей национальной истории через написание целого цикла исторических картин. Это же грандиозно. И поэтому здесь нужно вот правильное понимание, нужен разговор, нужны круглые столы, нужны встречи, да, нужны обсуждения. Вот, предложения есть, концепции готовы уже, да, есть люди, которые готовы взяться за эту работу, нужна только поддержка. Рахмет, спасибо. Менә монда сөйләшү ничек китте, булышырга, ярдәм итәргә дигән мәсьәләме? Менә бу төркем рәссамчылар, алар ярдәм көтеп утырмыйлар, алар эшлиләр. Әле эшләгәннәрен күрсәтергә дә кирәк. Аларның әйтергә теләгәне инде моны башка дәрәҗәгә күтәрергә кирәк иде.
Менә бүген безнең республика бик нәрсә белән аерылып тора, бөтен җирдә баланс дибез, мәчет төзекчәк, эш циркы төзеп куябыз, татар театры безне куйсак, спектаклен куйсак, урысыныкын я Европаныкын куябыз. Әмма шул ук вакытта онытырга ярамый, бу бит республика Татарстан, бөтен дөнья монда карый, татарлыкны, татар күз йөзен кем күрсәтәчәк? Менә ул якны онытып җибәрергә ярамый, кашан түрәләребез онытып та җибәрәләр, түрә генә түгел, иҗат кешеләре дә оныта. Менә тарих институтында да без юбилей даталар аша булса да ничектер китап чыгарырга, ниндидер конференция үткәрергә тырышабыз. Моны тавышланырга, шоуларга дип әйтәбез инде. Менә 100 еллык турында сез күпме ишетәсез? Шаулыйлармы? Юк, кызганычка каршы 20-нче елда 100 еллык республиканы, бу бит дәүләтчелегебезнең бер өлеше. 700 еллык Алтын Урданың, ул бит бу җирдә барлыкка килмәгән. Менә без төрле инстанцияларга дип әйтгән хатлар яздык. Иң теләп бу мәсьәләдә бездә эшлик әле дигән рәссамчылар беренче булды. Әйтик, Камал театры җавап бирде, без әйткән идек, Идегәй спектаклен кайтарса идек. Ул бит Алтын Урданың менә ул дастан, ул спектакль аша бөтен трагедиясын аша торган бер спектакль. Кирәксә без консультациядә була алабыз. Әмма алар ничек җавап бирде? Бәлки куярбыз, бәлки куймабыз. Аларның эше. Мәсәлән, язучыларга без хат яздык. Без бик көттек, язучылар менә киләчәк, теманы күтәрәчәк, язачак, кирәкми бит зур романнар, повесть буларак, аларның бит каләм осталары, ниләр популяр яза, бер җавап та юганнан, кызганычка каршы. Аларга барып әйтелде, кайдасың безнең язучыларыбыз? Мин хәтерләмим, 200-дән артыкмы, тагын да күбрәк язучылар. 300-дән артык дисез, Менә Ярый Минзәлә театры ниндидер җавап бирде. Менә Наталья Фишман җавап бирде, әйтик, кызык теманы алырга, тематик бер не буларак дибез. Менә әгәр андый парк булса, менә ул паркны сезләр дә катнашыгыз, ул бит 2-3 кеше, 2-3 оешманыкы гына түгел, аны милләт паркы булырга тиеш, халык килергә, ничек күрә аласыз, килә, нинди телисез. Сез дә язсагыз, менә ул фикерләргә колак салырлар иде аларда. Катнашырга кирәк бу мәсьәләләрдә. Ягъни без төрле җирдә хат язып карадык, менә һәм рәссамчылар алар бу мәсьәләгә кирип, һәм башка эшләрдә дә бергә эшләргә теләк бар. Шуңа күрә бу төркемгә игътибар итәргә һәм аларның күрсәтергә ярдәм ителсә, моны эшләгән эшне башка дәрәҗәгә күтәреп булыр иде. Шуны әйтәсем килә. Рәхмәт, рәхмәт фикерегез өчен. Һәм минем соңгы сыннан бер-ике сүз тәрим әле менә Игорь Афандыга әйтәрем, шунысы менә ярдәм мөрәҗәгать итәбез халыкка, күпчелек ни үзегә җәлеп итәр өчен. Менә монда менә читтән карап торган карыйм, телевидение җитмәй, менә тамашачыны бит әзерләргә, тәрбияләргә кирәк. Менә сынлы сәнгать турында гомумән бик аз телевидение. Менә юбилейлар була, рәссамчыларның ниндидер выставкалар, ниләр була. Менә хәзерге НКСда выставка бар, ничектер аны күрсәтергә, анда бит картиналарга теге тәрҗемәче кирәкмәй, аны булай итеп кара татар телен белмәгән кеше дә аңлый ни икәнен. Шуның өчен менә махсус передача, рубрика кертергә телевидение, менә рәсемгә багышланган, рәссамнарга, союз художника багышланган юк бит ул. Юк. Шуның өчен күпчелек белмәй, шуның өчен әзерләр безгә юк. Шуның өчен менә бу конференцияле файдаланып, ничектер мөрәҗәгать итәргә, шул телевидение идарәсенә ничектер менә таянып, менә бу чыгышларга, конференциягә чыгып кертсеннәр, яни бирелеш, вот шулай. Әлбәттә. Еще вот одно очень важное хотел я как бы добавление сделать. Сделав упор на развитие именно национального искусства, да, мы на самом деле не вносим какой-то раскол. То есть наша задача основная через национальное выходить на общечеловеческое. Да? То есть, как Беляр оборонялся, да, стояли удмурты, марийцы, чуваши, тюрки вместе, да, то есть противостояли общей угрозе. Когда вот у меня коллеги из, значит, русские художники, с которыми мы поддерживаем связь, и пишут уже стереотипные работы. Да, они пишут, как, значит, татар-монголы увозят славянских детей в корзинах, в плен, в полон. Я вот когда вижу эти работы, я им говорю. У меня есть друг Максим, с которым вместе в академии учились. Максим, я говорю, ну пора уже от этих клише отказываться.
Я говорю, уже столько времени прошло. У вас, говорю, кроме Куликовской битвы ничего нет, что ли? Тем никаких нет. Вот. Мы же, говорю, не пишем оборону Казани или взятие Казани Иваном Грозным. Там есть моменты, которые бы, я говорю, подмечайте и пишите на те темы, которые объединили бы Россию изнутри. Мы ваши соседи, вы наши соседи. У нас, мусульман, да, Аллах Всевышний спросит на судный день, перед тем, как, то есть, достойны ли мы зайти в рай, у кого? У наших соседей. А кто наши соседи в нашем общем доме? Поэтому мы должны все-таки, изучая национальное, знать свою историю, да, но показывать сейчас то, что помогло бы нам вместе дальше шаги сделать в наше будущее. То, чтобы нас на самом деле объединило, не разъединяло, не вносило бы раскол. А у нашего народа великие страницы есть, да, которые на самом деле бы послужили бы примером не только нам, да и вдохновили бы нас и наше подрастающее поколение, но и вдохновляли бы наших соседей. Вот что важно. Спасибо. Рахмет. Һәм соңгы сорау, шиксезлеккә юл күргәзмәсе ничәсенә кадәр дәвам итәчәк? Без ничәсенә кадәр барып, аны карый алабыз һәм тәкъдим итә алабыз? До 20 августа вот, включительно эта выставка идет. В выходной понедельник. Работает с 10 до 17:00, до 5 вечера. Вот. Мы также планировали проводить мастер-классы, то есть будем показывать, может быть, историческую работу начнем какую-то, да, вот кто-то, у кого будет время из художников, прямо встанем и на холсте будем показывать и объяснять, как вообще происходит сам процесс написания. Потому что, когда показываешь, как с чистого листа, то есть на белом холсте, с нуля, начинает появляться работа, как рождаются образы, отношение вообще к искусству меняется. Начинаешь видеть интерес в глазах. Әгәр дә андый мастер-класслар үткәрсәгез, зинһар журналистларга да дәшегез, без килеп төшерәбез, язабыз. Әйе, мөмкин. Гафу итегез, бу футбол буенча чемпионатның мәдәни программасына кертелмәгәнме? Бу Күргәзмәләр Yok. Нет, по-моему, нет. Рәхмәт, килүегез өчен, сөйләвегез өчен һәм инде журналистлардан ниндидер җавап булыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Башкалар өчен җавап бирмәгән мәдәнигә. Шуңа бер кызык түгел аларга. Журналистларга да калсын. Вооруженные